Это вообще, да, это мое первое интервью. Из-за этого как-то волнительно, потому что я всегда стою, естественно, по ту сторону экрана. Z-Inform коллективы үз эшенең осталары булган хатын-кызларны кулашлый. Араларында ир-ат һөнәренә ия кызларыбыз да бар. Камера күтәреп йөгереп иркенә йөрүче оператор Юлия Казамаровага зәйлеләр игътибар итми калмаганнадыр шәт. Ул аңа кадәр Радис халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә пешекче булып эшли. Перед выездом на съемки обязательно проверяем камеру. Так, проверяем микрофон в обязательном порядке. Самая тяжелая сумка, ну, порядка, может, 15 килограмм весит, наверное. И штатив мой. Штатив мой тоже. Итого 30 кг. Все, конечно, удивляются. Шулай очраклы гына Зәй телевидениесенә оператор кирәк дигән игъланга юлыктым. Ул мине битараф калдырмады. Шалтыратып мәгълүмат алгач, Венера Назифовна телефонымны язып калды һәм берничә көннән эшкә чакырып та алды. Беренче көнне әңгәмә уздым да, икенче көнне Сергей Дмитриев дигән оператор мине диңгезгә үк тотып атты. Һәм мин район үзәк дәваханәсендә сюжет төшереп кайттым, ди Юлия. Шул рәвешле аны телевидение үзенә бетереп алып кырып китә. Аны хәзер Зәйләр таный, хәтта килеп эндәшүчләр дә бар икән. Кстати, оператор и водитель должны всегда дружить, как физрук и трудовик. Самое главное качество Бирдә эшләү дәврендә иң истә калган мизгел басу кырларны ашлау буенча сюжет әзерләргә баргач булды. Ашлама сиптерүче очкышка утырып, басу кырларны төшерү бәхете елмайды, ди Юлия. Ул телевидениедә эшләү нечкәлекләренә төшенеп, үз эшенең остасына әйләнеп бара. Зәйләрне матур сюжетлары белән сөендерә. Ага. Так, микрофон, пожалуйста, в другую руку возьми. Хезмәттәшебез актив ханымнарның берсе автоледи бәйгесендә приз урыннар ала, волонтерлык хәрәкәтендә катнашырга вакыт таба, кызы Аня Бию спорт түгәрәкләренә йөри, улы Ярослав хоккейны үз итә. Юля гаиләдә яраткан әни, уңган хуҗабикә ул. Пешерү осталыгын сайт укучылары белән дә теләп бүлешә. Итле бәрәңге итеп пешерү осталыгы белән шактый лайклар һәм комментарийлар җыйган кызыбыз ул. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.